24 ожылар янып тұрған олқалар, түсілі қоурилар, олтын, хам ешіл тұқымалардан тігілген ұзын күлмәклер. Дизайнер Нажия Галимова Бұлғар радиосы премиясын алып барушыларының кейіндерін әнәшілай рак көрі. Мақсаты сахнаға қобатланмас үш образ шығару. Қызларыны көрді, барушыларыны көрді, аларының өзінің тісілерін қорады, неде күлмәк барраларға, фигурадан қорады. Быйыл премия отанасында үш алып барушы Лейсан Гарифуллина, Гүлназ Файзрахманова һәм Илфар Кәримов булашак. Бүгіннәрдә алар тегеләшәк киемнәренә тукыма сайлау өчен дизайнер белән очрашты. Һәрберсе премияны югары дәрәҗәдә уздыру алар кулында икәнен яхшы аңлый. Шуңа күрә тамашаны зур дулкынлану белән көтәләр. Без тамашачыларыбызны, тыңлаучыларыбызны үзебезнең матур күлмәкләребез белән шаккаттырмакчы. Тыңлаган дизайнер Нажия Галимова безнең костюмнарыбызны, күлмәкләребезне тегә, иң башта эскизлар төзелә, төс сайлана, бик җитди карап әзерләнәбез әлеге чарага. Әлбәттә, бу тантананы бик каты көтәбез, бик дулкынланабыз, чөнки без инде беләбез, татар теле өчен, татар милләте өчен бик катлаулы чырлар башланды. Һәм инде менә шушы премияны уздыру безнең бурыч. Дизайнер Нажия Галимова әйтүенчә, тукымалар Италиядан кайтарыла. Сәхнә костюмнарында шелтәрләр һәм шуар бизәкләр булмаячак. Төсләргә килгәндә исә яшел һәм алтын төсләр өстенлек итәчәк ди ул. Төсләр алтын төс. Теге алтын йолдыз кебек, ул безнең вдохновение, безнең илһамыбыз булды. Ә инде алып барышларның тулайым образларын без 9 декабрь көнне пирамида күңел ачу үзәгендә узачак, премияны тапшыру чарасында күрә алачакбыз.